Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Сезне нәкъ менә безнең каналда күрүемә бик шатмын. Бүген сезнең белән эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Халыкны халык итеп, бергә туплап, бер итеп торучы ылпат шәхесләребез шикер аз түгел. Шулар янәшәсендә милләт мәнфәгатьләрен кайгыртучы дәүләт һәм җәмәгать оешмалары да җитәрлек. Бүген без шундый оешма җитәкчесен үзебезгә кунак итеп чакырдык. Хайырлы көн, Данис әфәнде. Хайырлы көн. Данис Фәнис улы Шакиров 1988 елның 15 октябрендә Татарстанның Менделеевск каласында туган. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан дәүләт университетына укырга керә. Укуын тәмамлау белән бөтен дөнья татар конгрессына эшкә килә. 2014-15 елларда Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгында сектор мөдире булып эшли. Аннары яңадан конгресска кайта. 2020 елга кадәр бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары булып эшли. Быелдан башлап башкарма комитетының җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Үгезнән тотык дигәндә менә сезгә шундый сорау бирәсем килә. Сез бит инде студент елларыннан бирле диярлек бөтен дөнья татар конгрессында эшләгән кеше, аның баскычларын, күп баскычларын үткән кеше. Менә хәзер шушы оешманы төптән эштән белгән кеше буларак, үзегез җитәкче булгач, структура үзгәрешләр үткәргә исәбегез бармы? Дөрес әйтәсез, мин бу инде оешмада чит кеше түгел. 10 елдан артык эшләп, менә Казан дәүләт университетының татар филологиясе һәм факультетын тәмамлаганнан соң Казан федераль университетында шул юнәлеш буенча аспирантурада укыган вакытта инде башкарма комитеты җитәкчесе Закир Назинур улы чакырып алды. Миңа бик зур рәхмәтле. Һәм менә шул дәвердән башлап мин референт, бүлек мөдире 5 ел дәвамында беренче урынбасар бу оешманың инде бөтен эшкәлекләре белән сулышын аңлап, тоемлап, шушы бөтен күңелемне, җанымны биреп һәм милләткә хезмәт итү минем яшәү рәвешенә әйләнде. Шушы мин үземнең әлеге вазифаны да рәсми вазифа буларак кына карамыйм. Ул инде минем бүгенге көндә яшәү рәвешенә әйләнгән вазифа. Эшегезнең дәвамы дип карыйсыз. Эшемнең дәвамы. Һәм менә Татарстан Республикасы президентының бөтен халык күңеленә үтеп кергән мәкаләсе чыкты, сез хәбәрдар. Традицияларга тугрылык һәм киләчәккә ышаныч. Минем эшләү принципы да шулай ук. Традицияларга тугры калып, булган менә шушы системалы рәвештә бөтен татар конгрессының 28 ел бүгенге көндә еллык тарихы бар. Менә шушы дәвердә эшләнгән менә әлеге структура үзенең бүгенге көндә нәтиҗәсен бирде. Әлбәттә, дөньядагы вазгыять, замана таләпләре үзенең үзгәрешләрен кертергә мөмкин, ләкин бүгенге көндә менә дигән команда тупланган, алар һәрберсе дә милли җанлы, татар җанлы, менә шушы командага нигезләнеп, алга таба инде яңа юнәлешләренә, менә хәзер кабул ителгән стратегиягә бәйле булган юнәлешләрдә без ниндидер менә үзлексез эшләү системасын булдырыр өчен төптән үк ниндидер структура үзгәрү турында сүз бармый. Шушы юнәлешләр өчен билгеләнә торган һәм гомум халык белән татар җәмәгатьчелеге белән эшли алырдай яңа юнәлештә, менә интернет челтәре аркылы онлайн форматларда эшләү дәверендә бәлкем ниндидер бер бүгенге көндә яңалык та дип әйтеп булмый аны. Яңа эш алымнарын кертеп җибәрү. Кем эшләй без әйләнгәчтән кыскарды дип әйтте берәү. Шуның шикелле менә сез шундый авыр вакытта килдегез җитәкчелеккә. Бер яктан гомумән хакимияткә ышанычның халык тарафыннан кимүе, гомумән хакимияткә. Шуннан соң пандемия дип менә хәзер ничек исән калырга дип әйткән вакытта һәм икенче яктан Татарстан президентының мәгълүм язмасында куелган зур бурычлар. Бөтен татар конгресс алдында менә авыр хәлдә калмыйбызмы? Ничек чыгарга шушы хәлдә? Миңназым әфәнде, мин сезгә шуны әйтәм. Милләт эшендә бер кашан да җиңел вакыт булмады. Һәм булмаячак та дип уйлыйм. Чөнки милли эш ул татар җәмәгатьчелеген, фикерләрен, тәкъдимнәрен туплап дәүләт структураларына да тәкъдим итү. Милли эш инде ул менә һәрберебезнең әгәр дә яшәү рәвешенә әйләнмәгән булса, аның нәтиҗәсе дә булмый. Менә телгә бәйле вазгыять шаукым халыкны ничек күтәреп җибәрде. Беләсезме? Аның менә халкыбызның бүген битараф булмавы бу мәсьәләләргә әлбәттә ул менә шушы
эшенлек өчен җаваплы булган безгә дә, хезмәткәрләргә дә беркайчан да җиңел булмаячак. Ләкин менә шундый халкыбызның бердәм бергә булуы, ул көч дәрман өсти. Шуңа күрә мин ниндидер бер авырлыкларга, ниндидер бер вазгыятькә бәйләп борынны салындырырга җыенмыйбыз. Бездә потенциал бик зур, әле алга таба эшләргә дә эшләргә. Безнең халык алай тиз генә тынмас дип уйлыйсыз инде. Әлбәттә, әлбәттә. Менә татарлар гамәл стратегиясе турында сүз күп булды бит инде. Бәхәсләр дә күп булды. Берәүләр әйтә, ул стән генә язылган, конкрет гамәлләргә урын калмаган дип әйтәләр. Менә шул уңайдан әйдәгез бер фикерне тыңлап китик әле. Бу минем әлбәттә хәзер әйтәс сүзләрем шәхси фикерем. Минем кыска гына әйткәндә мин чынлап та саллырак стратегияны көткән идем. Һәм ул мин шуңа күрә каршылыклы фикерләр дә тудырды. Беренчедән, стратегия дибез дә менә тышлыгында проект дип язылган. Шуңа күрә мин аны проект булып итеп кабул иттем беренче чиратта. Хакыйкый әйберләр, аксиома дип әйтергә инде, билгеле әйберләр язылган һәм дөрес язылган, саллы, фикерле язылган. Әмма шул ук вакытта икътисади, сәяси, иҗтимагый, тарихи, мәдәни яктан җумһуриятыбыз алга таба нинди адымлар ясаячагы бөтенләй ничектер хәтта каралмаганда. Өстән генә программа рәвешендә түгел, ниндидер өндәү, һәрхәлдә миңа кай вакыт бераз менә без татарлар дигән темага ниндидер иншаны хәтерләтте. Инде чынлап та бу проектны эчтәлек белән тулыландырырга кирәк, иң беренче чиратта. Чөнки минем мәсәлән иштәс киләдер милли мәгариф хакында, милли кадрлар хакында, милли киностудия турында. Ул бит инде татар халкының төп программасы, яшәү программасы, өметне уята торган, рухны уята торган программа булырга тиеш. Бөтен халык, бөтен милләт, менә милләт дигәнә милләт төшенчәсе бөтенләй кулланылмый диярлек. Ул дөрес түгел. Без аны кулланылмый башласак, безне милләт дип танасын кабул итмәскә мөмкин. Әлбәттә, безнең галимнәребез күп катнашты анда, экспертлар, политологлар, социологлар да күп катнашты, тарихчылар. Кай бер шәхесләр канәгатьтер. Мин мәсәлән әйтәм инде, бу дәвам итеп, аны тулыландырып, мәгънәви яктан тулыландырып, бәлкем менә бу тора-бара шушы документ безнең саллы стратегияның киреш сүзе булып кына калыр. Төгәллек булмаса, конкрет максатлар куелмаса, ул инде ничектер булса да шундый йомшак бер документ булып кала. Аны бит карарга кирәк 5 елга, 10 елга түгел, иң кимендә 30 елга карарга кирәк. Бу безнең менә яшьләребез киләчәк буыннарга менә шул анда дөрес язылган, ул үткәне, бүгенгез һәм киләчәк арасында күперне төзү. Без вазифаи затлар буларак, менә бик матур сүз бар төрекләрдә, милләт вәкиле дигән, ул депутатлыкны аңлата. Без дә куллансак яхшы булыр иде ул аны. Без милләт вәкиле буларак халыкның мәнфәгатьләрен, халыкның теләкләрен, хыялларын акларга тиешбез. Халык бит инде нәрсә эшли ала ул? Урамга чыга ала ул. Моң зарларын сөйли ала ул. Гәҗиткә чыгарсалар, гәҗиткә язып чыга ала ул. Шуның белән аның көче тамамлана. Бит инде хакимияттан иң беренче чиратта тора бөтенесе. Милли мәгариф җимерелә икән, кем моңа гаепле? Халыкмы? Халык түгел, әлбәттә. Әгәр дә без артка чигенә чиккә җиткәнбез икән, халык аңа гаеплеме? Юк, халык түгел. Без үзебез күбрәк игътибарлырак булырга тиешбез. Без кай вакытта вазгыятны кулдан ычкындырабыз да, анасын инде выжылдатып үткән поезд артыннан куабыз. Вакытында бөтен эшләргә кирәк. Һәм унутмаска кирәк. Без бит вакытлыча килгән бу дөньяга. Бүген без депутатлар, президентлар, иртәгә без бу дөньядан бакыйлыкка китәбез. Нәрсә калдырабыз соң? Нинди якты эз калдырабыз без? Менә шундый фикер. Рамил әфәнденең милләт вәкиле буларак алай дип әйтергә хакы бардыр, әмма менә сезнең фикерегез. Шуннан да 10 битлек программага милләтнең якын арадагы 30 еллык гамәлләрен сыдырып бетерүченнән дә авырдыр. Менә шуннан да юл картасы төзүдә нинди планнар?
бар алга. Милләт вәкиленең дә һәм шулай ук татар җәмәгатьчеленең дә, гомумән һәрбер татарның да менә бу документка бәйле үз фикерен белдерү, әлбәттә, ул мине сөендерә генә. Нинди генә фикер булса да, каршылыклы фикер булса да, уңай яктан фикер булса да, димәк ул битараф түгел. Халкыбыз бу мәсьәләгә битараф түгел. Ни өчен хәзер менә төрле даирәләрдә ниндидер бер түгәрәк өстәлләр, сөйләшүләр, бу стратегиягә бәйле кызыгы барган очракта мин һәрвакыт сөенеп карыйм. Димәк битараф түгел без. Димәк әле барыбер яшибез, димәк өметле халык әле без. Һәм менә бүгенге көндә Рамил әфәндене әйткән, мәсәлән, проект дигән сүзенә. Бу документ инде ел ярым вакыт эчендә, менә 17нче елда Бөтен Татар Конгрессының Милли шурасы төзелде. Шулай ук Татарстан Республикасы президентының Дәүләт Советына юлламасында да бу мәсьәлә Бөтен Татар Конгрессы стратегия өчен җаваплы дигән сылтама белән аерым күрсәтмә бирелде. Менә һәм ел ярым вакытында менә бу стратегияның эскизын булдырыр өчен бүгенге көндә безнең Татарстан Республикасы премьер-министрының басары Бөтен Татар Конгрессының Милли шура рәисе Василий Шехразиев Татарстан Республикасы районнарында, анда зоналар буенча аерым безнең түгәрәкләр булды һәм өстәлләр булды. Шулай ук безнең Россия Федерациясының федераль округларында безнең 30% татар гына Татарстанда яши. Һәм татар дөньясы күбрәк киң. Һәм стратегияны караган вакытта да без Татарстан белән һәм ул чикләнергә генә тиеш түгел, һәм ул чикләнмәде дә. Федераль округларда төрле менә шушы дискуссион майданчыклар, фикерләр, тәкъдимнәр тупланды. Һәм стратегия өчен бит ул Бөтен Татар Конгрессы белән бер рәттән министрлыклар, оешмалар, татар җәмәгатьчелеге, фәнни институтлар, татар интеллигенциясе, алар белән барысы да бер күмәк эш буларак эскиз инде 29 август көнне Муса Җәлил исемендәге опера балет театрында тәкъдим ителгәндә милләт җыенына ул бөтен безнең мәшһүр шәхесләребез, менә татар оешмалары җитәкчеләре, төбәкләрдәге татар интеллигенциясе, дәүләт структураларының вәкилләре, менә биредә алар бердән булып шушы документны кабул иттеләр. Һәм ул кабул иткәннән соң инде проект буларак ул керде опера балет театрына, ә инде чыккан вакытта ул проект дигән сүз әлбәттә төшеп калды, чөнки милләт җыены аны кабул итте бүгенге көндә. Һәм стратегия документы 500-600 бит була алмый. Бүгенге көндә безнең ул вариантта шулай ук бар. Без әгәр дә беләсезме, менә шушы еллар дәверендә төрле вариантларны караган вакытта ул әгәр дә без барлык мәсьәләләрне дә ниндидер бер әлеге дә баягы фәлсәфәгә бирелеп, яисә теорик материалларга гына бирелеп 500-600 документ кабул итәк, шулай ук безне үк бик каршылыклы фикер булыр, укып бетерлек турында. Шуңа күрә игътибар итәргә кирәк. Стратегия белән бер рәттән һәрбер милләт вәкилене һәм шушы милләт җыенда катнашкан кешегә кулына тоттырылды. Иң беренче чиратта татар халкының этник үзенчәлеген дәүләт программасы. Ул бүгенге көндә 23нче елга кабул ителде һәм ул аерым бер финанслар белән беркетелгән, нигезләнгән. Шулай ук стратегияны гамәлгә ашыру юллары, юнәлешләре. Ул шулай ук аерым бер документ аның янәшәсендә. Татарстан Республикасы президентының мәкаләсе шулай ук бу темага бәйле. Менә ул шушы комплекслы рәвештә һәм аның бүгенге көндә юл картасы төзелде стратегияны кабул итүнең. Һәм юкка гына аның исеме дә татарлар гамәл стратегиясе дип аталмый. Чөнки гамәл стратегиясе. Стратегияны кабул иткәннән соң да аны гамәлгә ашыру юлларын карарга кирәк. Бүгенге көндә ул вакыт әлбәттә безнең шулай ук телләр программасы да бар 30нчы елга хәтле. Милли сәясәт программасы да бар Татарстанның. Шуңа күрә минемчә стратегия менә бүгенге кабул ителгән кимәлдә һәм сөенергә кирәк. Бүгенге көндә милләт җыены тарафыннан менә безнең милли республикаларына белән генә игътибар итегез. Без бүген Татарстан һәм татар халкы бергә берләшеп бу документны кабул иттек. Һәм беләсезме, бер нәрсә дә һавадан алынмады. Бөтен нәрсәнең платформасы, нигезе бар. Бөтен дөнья татар конгрессының 28 ел тарихы бар бүгенге көндә. Һәм стратегиядә күрсәтелгән бик күп мәсьәләләрдә шушы узган елларга нигезләнеп, шуның дәвамы буларак һәм алга таба куелган максат бурычлар, президентыбыз тарафыннан куелган максат бурычлар, татар җәмәгатьчелеге, татар интеллигенциясе куйган мәсьәләләрне күздә тотып, ул инде бүгенге көндә каралды. Мәнис әфәнде, сез бит менә Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе генә түгел, сез милләт вәкиле. Әлегә мен әйтеп бит, милләт вәкиле дип. Без барыбыз милләт вәкилченең. Дөрес, килешә. Вәкилләре. Сез шул милләт вәкиле буларак татар телле, татар
жанлы бала тәрбиеләре өчен нинди шартлар булырга тиеш дип саныйсыз бүген? Менә миңа еш кына сорау бирәләр бу вазифага күчкәч, сезне бүгенге көндә иң борчыган мәсьәлә нәрсә ул дип. Мин тел. Безнең туган телебезне, ана телебезне саклау һәм үстерү мәсьәләсе. Әлбәттә, һәм без еш кына гаилә дәүләткә, дәүләт гаиләгә сылтама ясыйбыз да, шуның белән ниндидер бер ачыклык билгесе кала. Әлбәттә, бөтен мәсьәлә менә мин үземнең гаилә мисалымда гына әйтәсем килә. Үзлексез милли мәгариф системасын булдыру мәсьәләсе. Бала туганнан башлап. Бала туганнан башлап. Менә улымны, ул балалар бакчасы минем янәшәдә түгел. Мин һәрбер иртә белән шактый гына вакыт уздырып барам улымны балакай чын мәгънәсендә татар балалар бакчасына. Иртер өчен татар мөхитле. Чөнки аның янәшәсендә менә бу үзлексез гамәл кылырга кирәк. Гамәл кылырга әлбәттә үзлексез системаны булдыру әйткән. Балалар бакчасы белән башлап янәшәсендә генә шул ук төркем, балалар төркеме автоматик рәвештә Шәһабетдин Мәҗәни исемендәге 2нче татар гимназиясе КФУ каршында эшләп килүче күчәчәк. Шулай ук анда татар мөхит кенә түгел. Без еш кына татар теле дигән вакытта татар теле һәм әдәбияты предметын укыту мәсьәләсенә генә тукталабыз. Менә ул принциптан китергә кирәк. Предметларны ана телендә укыту мәсьәләсен бүгенге көндә туган телебездә предметларны укыту мәсьәләсен куйган очракта һәм менә шушы урта мәктәпне тәмамлаганнан соң янәшәдә хәзер остазлык мәктәбе, кадрлар әзерләү мәктәбе төзелеп килә. Казан федераль университеты бар. Менә бу үзлексез мәгариф, милли мәгариф системасын булдырган очракта һәм һәрбер безнең районнарыбызда да, төбәкләребездә дә безнең милләттәшләребез яшәгән. Менә шушы мәгариф безнең аерым, менә шушы милли учаклар, мәгърифәт учаклары алар бар бүгенге көндә. Ләкин еш кына без татар теле дигән вакытта шушы татар теле һәм әдәбияты предметы турында гына төшеп калабыз да, мөхит дигән вакытта җир биюгә генә тукталабыз. Мәктәптә дә, мәгърифәт учакларында да ул менә шушы предметларны ана телендә укыту мәсьәләсе тора. Әлбәттә, еш кына ул инде табигый бүгенге көндә сорау иге мәсьәләсе. Күпме генә бүгенге көндә нинди генә талпынышлар булса да, әлбәттә игене татар телендә тапшыру мөмкинчелеге юк. Әлегә. Ләкин безнең узган елны гына бик матур мисалыбыз 2нче татар гимназиясе Рамил Багавиев. Ул нинди төгәл фәннәрдән математикада, физикада, рус теле һәм 4 фәннән 400-гә 399 400 балл җыюы ул марга дәлил. Күкмараның Едигәр авылындагы урта мәктәпнең укучысы безнең шулай югары балларга тәмамлануы. Ул моңарга бүгенге көндә менә мондый якты мисаллар белән, алар менә бүгенге көндә ачык мисаллар. Бүтән дөнья белә ул мисалларны. Шуларга нигезләнеп безгә менә шушы милли мәгариф системасын, үзлексез милли мәгариф системасын булдыру мәсьәләсе. Һәм бу юнәлеш буенча шактый гына эшләр бара бүгенге көндә. Кызганычка каршы тапшыруыбыз азагына якынлашып килә. Маршрут сорауларына күчәбез. Иратлардагы сез югары бәя итергән сыйфатлар. Җаваплылык. Һәрбер кеше үзенең җаваплылыгын һәм бигрәк тә ират кеше тоярга тиеш. Гаиләсе алдында, дәүләт алдында. Сезнең иң зур җитешсезлегегез үзегезнеке? Мин кешегә кайбер чакта юк дип әйтә белмим. Сезнең өчен иң зур бәхет нинди? Бәхет иң якын булган кешеләремнең, минне милләт баласы буларак тәрбияләгән кешеләремнең һәрвакыт сау-сәламәт, исән-имин булуында, әти-әниемнең, гаиләмнең, тормыш иптәшемнең, хатынымның, туганнарымның исән-имин булуында. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Алдау һәм ихлас булмау. Рәхмәт, ихлас җавапларыгыз өчен. Вакытта безнең студиягә килүегез өчен. Тамашачыларга мин булай дип әйтергәм. Караңгы дип зарланып утырганчы, үзең бер шырпы булса да кабыз дигән кадәр мәскә кирәк. Исәнлектә күрешик.